نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم أما بعد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبس منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما Барлык галәмнәрне юктан бар итеп, адәм балаларына хөрмәтләп, иксез, чиксез, күпме генә санасак та, санап бетереп булмый торган нигъмәтләрен, ризыкларын биреп торучы Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә хәмд сәнәләребез, мактауларыбыз булып торса иде. Сөекле пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан, чын мәгънәсендә ихластан яратып әйтелгән салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешеп торса иде. Аллаһ Тәгалә үзенең бәндәләренә биргән нигъмәтләренең чиге юк. Әгәр дә саный калсак, һич санап бетереп булмый. Менә шушы нигъмәтләрнең адәм баласына бирә торган иң зур нигъмәт ул, әлбәттә, безне мөселман итүе. Безгә иманны бирүе. Вәләкинна Аллаһа хәббәбә иләйкумул имана. Аллаһ Тәгалә сезгә иманны яраттырды ди. Иманны сөйдерде. Менә күз алдына китереп карасак, без имансыз. Тәннәребез эсселе-суыклы булып, тәннәребез чымырдап китә. Иң зур нигъмәт. Хәббәбә иләйкумул имана вә зәййәнәһу фи кулубикум. Һәм ул иманны сезнең калебләрегезгә урнаштырып, зиннәтләп куйды, ди. Калебтә иман бар. Һәрбер кешенең калебендә бар. Ләкин кайбер кешедә ул инде үлгән булырга мөмкин, Алла сакласын, тәрбияләмәү аркасында гөлнең орлыгы һәлак булган кебек, су сипмәгәч, карамагач һәлак булган кебек, иман да харап булырга мөмкин кешенең күк калебендә. Менә шушы иманыбызны тәрбия кылырга безне үзенең рәхмәтенә алып җәннәтле итәр өчен Аллаһ Тәгалә тагын бер зур нигъмәтне безгә җибәрде. Ул Коръән Рамазан аенда иңгән Коръән. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Шәһру Рамазан аллази унзила фихил Коръән." Аллаһ Тәгалә Рамазан аен нәрсә белән хөрмәтләде? Коръән белән хөрмәтләде. Җәбраил галәйһиссәлам Коръәнне алып килде, Җәбраил галәйһиссәлам хөрмәтле булды. Беркем дә белмәгән кешегә Аллаһ субханаһу ва тәгалә Коръәнне бирде Рамазан аенда. пәйгамбәребезгә саллаллаһу алейхи ва сәлләм бөтен дөньяга танылды. Һәм без исемен әйткән саен без әйтәбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм дип. Аллаһумма салли аля Мухаммад дип. Күпме дөньядагы миллиард ярым мөселман булса, алар салават әйтәләр пәйгамбәребезгә. Коръәннең бәрәкәте. Рамазан ае шуның белән бәрәкәтле булды һәм Аллаһ Тәгалә безне Рамазан ае белән хөрмәтли. Әгәр дә җәмәгать адәм баласы Коръән укыса, Коръән белән гамәл кылса, ул да хөрмәтле була. Шуңа күрә җәмәгать Аллаһ субханаһу ва тәгалә безне нигъмәт арты нигъмәт белән нигъмәтләндерде. Рамазан ае үзеннән үзе хөрмәтле ай. Үзеннән үзе хөрмәтле, мөбарәк булган ай. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә: "Иза кана әүвәлу ләйләтин мин Рамазан, футихат әбвабул җәннә." Рамазан ае керү белән, аның беренче көне керү белән, төн, Рамазан ае кояш баеганнан соң керә, мәсәлән, 22 нче мартта. Кич белән кояш баеганнан соң, шушы көнне тәравих намазына җыелабыз. Менә шушында нәрсә, нинди вакыйгалар башлана? Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва сәлләм, җәннәтнең ишекләре ачыла ди. Сигез җәннәт, сигез җәннәтнең ишеге ачыла. Без моны җәмәгать ишеткәнебез бар, ләкин мәгънәсен әле аны күп кеше аңламый. Ә ачылганнан соң нәрсә була? Әгәр дә без җәмәгать өйнең тәрәзәсен, әгәр дә өйнең ишеген ачып җибәрсәк, өй эчендә пешкән тәмле ризыкларның исе чыгып, борыннарыбызга кереп, безнең аппетитларыбызны уята. Тәмле исләр чыккач. Әһә, бу өйдә шундый-шундый ашлар пешерәбез, пешерәләр дип уйлыйбыз. Ягъни аның тәме тарала, җәннәтнең, сигез җәннәтнең ишекләре каерып ачылып куелганнан соң, җәннәттәге бәрәкәт, андагы нигъмәтләрнең тәме, рәхәтлеге, тынычлыгы, андагы нигъмәт ләрнең тәэсире җир йөзенә төшә, җәмәгать. Әле кеше ураза тотамы, юкмы, аның белән бәйле түгел. Рамазан ае җиткәннән соң Аллаһ Тәгалә җиргә бәрәкәтне ачып, ачып җибәрә. Җәннәттән шушы бәрәкәт һавасы, бәрәкәт сулышы төшә шушы җир йөзенә, җәмәгать. Без бит хадисне беләбез, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтте җәһәннәм турында. Җәһәннәмнең тәэсире бар. Җәһәннәм шуның хәтле каты яна, хәтта үзе үзен үзе азаплый шушы яну белән. Җәһәннәм Аллаһ Тәгаләгә зарланып, мөрәҗәгать итә, дога кыла. Эй Раббым, минем бер өлешем Икенче өлешемне ашый, ди. Шуның каты зәһәр. Менә, мәсәлән, әгәр дә берәр бөҗәкнең, еланның, мәсәлән, агуы булса, ул агу белән үзе агуланмый бит инде ул. Ул агулый башка җан иясен генә. Ләкин әгәр дә җәмәгать җәһәннәм шул кадәр каты яна һәм үзен үзе җәберли. Аның көче, аның куркынычы нинди зур. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә: Миңа суларга рөхсәт бир дип сорады ди. Җәһәннәм. Аллаһ Тәгалә бер елга ике тапкыр сулыш алырга рөхсәт итте ди. Сез аның сулышын, ди, җәйге челләдә иң каты, кызу вакытларда аның сулышын тоясыз, ди. Һәм кышкы суыкларда зәмһәрир дип атала, ансы да гарәп сүзе. Иң каты суыкларны сизәсез, сизәсез икән, аның шул сулышы, ди, җәһәннәмнең сулышы. Димәк, аның сулышын без дөньяда яшәүчеләр тойгач, җәһәннәмнең сулышын, Җәһәннәмнең тәэсирен, җәннәтнең дә тәэсирен Аллаһ Тәгалә ишекләрен ачып төшерә. Шуның өчен бу җәмәгать бәрәкәт ае. Аллаһ Тәгаләдән без сорыйбыз, Әй Раббыбыз, безне шушы мөбарәк булган Рамазан аена ирештер һәм безнең шушы тоткан уразаларыбызны кабул кыл, дип сорыйбыз. Сәхабәләр шулай сораганнар. 6 ай буе, 6 ай буе. Менә без җәмәгать Рамазан аен көткән вакытта шатланып, зарыгып, шундый дулкынлану белән көтеп торабыз. Ләкин кайбер кеше ураза тота, тота торган кешеләр әлбәттә, ләкин алар ураза җитә инде, ничек кенә тотып бетерербез икән дигән шушындый өсләрендә бер авыр бер мәшәкать тоялар. Мәшәкать. Ничек җиңәрбез икән, ничек тотарбыз икән? Ләкин бу сәхабәләр өчен иң җиңеле була. Иң җиңеле, ашамыйча, эчмичә тору иң җиңеле. Шәһвәтеңне җиңеп, хатыныңа карата, ашказаныңа карата шәһвәтен җиңү ул иң җиңел була. Алар җәмәгать бүтән нәрсәдән курыкканнар. Телне тыя алырбызмы? Күзебезне тыя алырбызмы? Кешеләрне рәнҗетмәбезме? Гайбәтләрен сөйләмәбезме? Менә аларны куркыткан әйбер нәрсә булган. Рамазан ае җәмәгать кешенең кешене тәрбияләргә тиеш. Аллаһ Тәгалә нәрсә дип әйтә? Рамазан аенда ураза тоту сезгә фарыз булды дигәч, шушы аятьнең ахырында нәрсә дип әйтә? Ләгалләкум тәттакун. Бәлки, ди, тәкъвалыкка ирешерсез, ди. Менә хөтбәне башлаган вакытта җәмәгать өч аять укыла, өчесе өч сүрәдән. Бөтенесендә тәкъва булыгыз дип Аллаһ Тәгалә дәшә безгә. Кеше Рамазан аена хәтле нинди икәнлеген баштан карарга тиеш, Рамазан ае кергәннән соң һәм аннары чыкканнан соң үзендә үзгәреш тоямы, юкмы, шушыны сизәргә тиеш. Син Рамазан аена хәтле дә мәчеткә йөрми идең, Рамазан ае вакытында тәравих намазларына йөрдең, аннары соң тагын мәчеткә йөрүең суынды. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм турында Гайшә радияллаһу анһа нәрсә дип әйтә? Аның холкы. Рамазан аенда без тәрбияләргә тиешлебез үзебезнең холкыбызны пәйгамбәребезнеке белән. Ул ди, кәнә әҗвәдән нас, Гайшә әйтә. Ул ди, иң юмарт кеше иде ди, иң юмарт. Ул бит юмарт дигән вакытта җәмәгать фәкыйрьләргә генә түгел, Ул фәкыйрьләргә садака бирә, ә байларга бүләкләр бирә. Кардәшләр ничек? Бүләк. Пәйгамбәребез нәрсә дип әйтә саллаллаһу алейһи вәсәлләм? Тәһаду тәһаббу. Бирегез бүләкләр бер-берегезгә. Якынлыгыгыз, кардәшлегегез, дуслыгыгыз артыр ди. Менә күрәсез, бу пәйгамбәребезнең сөннәте, холкы. Гайшә әйтә, ә Рамазанда ди, аның шикелле юмарт кеше юк иде ди, Рамазан аенда бөтенләй. Ул иркенләп искән җил шикелле ди, юмартлык күрсәтә иде. Шуңа күрә, җәмәгать, үзебездә бу сыйфатларны, уңайлы, яхшы булган сыйфатларны әгәр дә тәрбияли алсак һәм бу вакытта инде, җәмәгать, без нәтиҗә чыгара алабыз. Рамазан ае безгә файдага киткән. Әйтик, бер изгеләрдән булган бер кеше җәяү өч тапкыр хаҗга бара. Җәяүләп. Бу инде, әлбәттә, ул вакытта транспорт юк бит инде, самолет, поезд, пароход, андый барып булмый. Җәяү бара, җәяү. Ул әйтә, өч тапкыр хаҗга бардым. Кайткач, төнлә йокларга яткан вакытында, инде йокыга китеп барган вакытта әнисе су сорый. Әнисе су сорый. Кувшин белән, комган белән су китерергә. Я тәһарәт аласы килгәндер, яки су эчәсе килгәндер. Бу кеше әйтә, шуның кадәрле авыр булды миңа, ди, ул әйбер, ди. Аның су соруы. Ничек итә мин хәзер түшәгемнән торып, одеялымны ачып, барып, аны су алып килеп бирергә, шул хәтле авыр булды, ди, әниемә, ди, су алып килеп бирергә, ди. Шул хәтле ирендем, ди, ялкауландым, ди, шуның хәтле, ди. Шунда белдем, ди, минем хаҗымның ихласлы булмаганын. Әниеңә карата, җәмәгать, әниеңә карата шундый мөгамәлә күрсәтәсең икән, минем, ди, хаҗымның, ди, Аллаһ Тәгалә каршында кабул булуына, ди, шигем, ди, пәйда булды, ди, шикләндем, ди, кабул булмаган минем хаҗым, ди. Җәмәгать җәяү хаҗга барып кара, ничәмә ничә километр, нинди мәшәкать котчыккыч. Кайсы авыр, әниеңә су алып килүме өй эчендә, яки коедан чыгып алып керсәң дә, хаҗга җәяү барган кебек булмый бит инде, мәшәкатьле түгел. Мин шуннан белдем, ди, хаҗга баруымның, ди, мәгънәсе булмаган. Җәмәгать, менә Рамазан ае безне нәрсәгә тәрбияләде. Тәравих намазына килгән вакытта нинди максат белән киләсең? Кара инде күпме чакырдылар инде, күршем дә бара башлады, теге дустым да йөри, тукта барып кайтыйм әле, барыйм әле, нәрсә булыр икән дип түгел. Җәмәгать ихласлык каян беленә? Киләсең беренче тапкыр тәравихка. Икенче тапкыр тәравихка, өченче тапкыр киләсең. Ләкин инде өченчесендә инде авыр була сиңа хәзер. Ләкин шушындый шул вакытта күңелеңә уй килә. Кара әле, мин өч тапкыр укыдым яки бер атна укыдым тәравих намазын, килдем. Ләкин әгәр хәзер килми башласам, минем хакымда ялкау дип әйтәчәкләр бит инде, дигән уй килә башыңа, күңелеңә керә. Нәрсә дигән сүз бу? Йөрисең, йөрисең шушыны уйлап, юк ихласлык. Тәравих намазларын кабул түгел. Чөнки син ялкауланды бу, йөрми башлады дип әйтүдән куркып йөри, йөрисең әле һаман. Шуңа күрә җәмәгать бу Рамазан ул тәрбия ае. Ул Коръән ае. Ә бит Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнән сораган вакытта, аның хакында сораган вакытта, аның холкы нинди иде дип сорагач, без бит әйтәбез, холык ул ни? Йомшак телле, ачык йөзле, фәлән төгән, шушындый, сүгенми торган, акырмый, бакырмый торган дип кенә уйлыйбыз да. Ә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, аның турында әйтә Гайшә анабыз. Кәнә холыкуху әл-Коръән. Аның холкы Коръән иде ди. Аның холкы Коръән. Мәсәлән, әгәр Коръәнне укый белми торган, Коръәнне бөтенләй аңламый торган кеше менә пәйгамбәребезгә караса һәм аның тормышына карый да, менә Коръән дип күз алдына китерә. Исламга мәхәббәте уяна ул кешегә карап. Ә хәзерге вакытта җәмәгать мөселманнарга карагач кешеләр нәфрәтләнәләр. Күпме кешедән ишеткәнем бар, мөселманнар турында сүз чыккач, мөселманнар белән инде мин эш йөртеп карадым, эшләп карадым, алардан да начар кеше юк, хыянәт итәләр, алдыйлар ди, сүзләрендә тормыйлар ди. Акырмый да, бакырмый да. Елмаеп әйтә ул сиңа, брат, брат ди. Брат ди. Менә шул брат дип алдаган мөселманнарга карап, аннарын брат дигәннәреннән дә җирәнә башлыйлар инде. Сүз дә тормый. Алдый. Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи вәсәлләм, Рамазан аенда шушы уразаны тотып алдаса, сүзендә тормаса, хыянәт итсә, мыскылласа, Гайбәт сөйләсә, сүз йөртсә, кеше арасын бозса, шушылай сөйләп, моның бер хаҗәте дә юк Аллаһ Тәгаләгә, ди, бу кешенең, ди, уразада булуы, ди, ач торуыннан, ди. Ураза дип аталмый, ди. Үзен азаплый, ди, ашказанын азаплый, ди, җәмәгать. Менә күрәсез, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләмнән үрнәк алып, менә шушындый уразада булырга кирәк. Менә шушы вакытта Рамазан ае ул болай да мөбарәк. Анда Коръән иңгән, анда җәннәт ишеге ачыла, җәһәннәм ишекләре ябыла. Ләкин син анардан файдалана аласыңмы, юкмы? Менә Рамазан аена нинди идек тә, аена кадәр нинди идек, Рамазан аенда нинди гамәл кылдык та, аннарысын шушы айда алган дәресләребез дәвам итәме, юкмы? Менә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм нинди муамәләдә була? Хатыны белән. Игътикаф, игътикаф. Рамазан аенда игътикаф, ягъни игътикаф ул нәрсә? Ул мәчеттә тору, гыйбадәт белән шөгыльләнү дигән сүз. Күпмедер вакыт. Хаты, килә хатыны Сафия. Аның белән сөйләшеп утыра. Аннары аны мәчеттән хәтта бүлмәсенә кадәр, өенә кадәр озатырга чыга. Бар чык, озатып тормыйм. Дими. Үзең дә чыгарсың әле дими. Хатынына карата нинди мөгамәлә? Урамга чыкканнан соң да сөйләшеп тора. Мин игътикафта бар, кайтып кит, комачаулап йөрмә дими. Хатынына карата нинди мөгамәлә? Бу җәмәгать Рамазан аенда ураза тоту менә иртә белән сәхәр ашыйсың да кичке хәтле ашамыйча, эчмичә торасың да, хатыныңа якын кылмыйча гына торасың да, менә шул ураза дип кына уйлый кеше җәмәгать. Кеше Рамазанда тәрбияләнергә тиеш. Пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейһи ва сәлләм күршесе бер фариси, бер фарсы кешесе, перс, шундый тәмле аш пешерә торган булган. Бер вакытны керә, аш пешердем, әйдә дип кунакка чакыра. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең хатыны Гайшә радыяллаһу анһа янында. Күршесенә әйтә, мин чакырдым, ә аны ди. Ә хатыны, ә аны ди. Вә һәдиһи, тегесе әйтеп, юк. Бер эшләп булмый, юк дигәч, алай булса мин кермим ди. Кайсыбыз әйтә, хатынын яклап, хатынын яратып, хатынының дәрәҗәсен күрсәтеп, ә аны чакырасыңмы? Юк ди. Аны да чакыр дими, әдәпле түгел, әдәпсезлек була. Икенче тапкыр кергәч чакырырга, аш ашарга, кунакка. Тагын әйтә хатынына, әм аны ди. Юк ди. Кабул итми. Өченче тапкыр чакырырга кергәннән соң, моны Гайшә радыяллаһу анһа әйтә бу хадисне. Анарга төртеп күрсәтә, ә аны дигәч, әйе ди. Шуннан соң без ди, бер-беребезне ди, узыштырып ди, узышып-узышып ди, йөгереп чыктык ди. Менә күрәсезме, җәмәгать, хатыныңа карата мөгамәлә нинди булырга тиеш? Бу җәмәгать хадис сахих. Менә Рамазан аенда әгәр дә элек хатыннарыбызга, мәсәлән, начар мөгамәләдә дип әйтим, җикеренү, җикеренү дип тә әйтмим, сүгенү дип тә әйтмим инде, ямьсез караш, ярар, мыгырданып йөрмә әле монда, үз эшеңне кара ана, дип әйтеп, әгәр дә әйтә торган булсаң. Рамазан аенда да шул ук мөгамәлә дәвам итә, мәсәлән. Кайда безнең җәмәгать? Әдәп. Ә бу бит купшы сүзләр, бу пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм менә шулай эшләгән дә, ә менә пәйгамбәрнең холкы нинди булган? Ә яхшы, аңладык, белдек, бетте. Шуның белән генә бетәргә тиеш бит ул җәмәгать. Ул дәрес. Рамазан ае ул дәрес җәмәгать. Дәрес ае. Балаларыбызга карата, Коръәнгә карата, хатыннарыбызга карата, Пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейһи вәсәлләм сөннәтенә карата менә шушындый мөгамәләдә булып, алган дәресләребез белән, алган гыйлемнәребез белән әгәр дә гамәл кыла торган булсак, иншаллаһ, Аллаһ субханаһу ва тәгалә һәр барчаларыбызның да тоткан уразаларын иншаллаһ кабул итәр. Аллаһ Раббыбыз кабул була торган гамәлләрдән, гамәлләрне кылып, кабул була торган уразалар тотып, кабул була торган догалар кылып, изгелекләр кылып, уздырырга, шатлык белән каршы алырга, шатлык белән шушы Рамазан ае уразасын тотарга һәм Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтенә, ахыр чиктә аның җәннәтенә ирешүләрне Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә насыйп кылса иде. Вәлхәмдүлилләһи раббил галәмин. Акулу каули һаза ва әстәгъфируллаһа ва ләкум ва лисаири җәмәгатил муслимин әл-хадирин әҗмәгыйн иннәһу һуәл гафурур рахим. Әс-сәмигуд дуа. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما كثيرا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله الجليل العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.